Штатын дуслар, коллегалар, инде ел тәмамланып килә әйтергә була. Безнең инде зур чаралардан быелгысы елда, бәлки ишетеп беләсездер, безнең узган елны беренче тапкыр оештырдык. Татар краеведлары форумын уздырган идек, ул бөтен Россия күләмендә. Анасын без аны февраль айында үткәрдек, тагын Татарстан күләмендә оештырылды ул. Сезнең районнарыгыздан да бик актив катнаштылар, барысы да. Безнең инде менә быел шушы икенче бөтен Россия татар краеведлары форумын без шундый нәтиҗәгә килдек. Уфада үткәргә. Нәрсә өчен Уфада? Чөнки узган елны инде белүгезчә бу бөтен Россия оешманың рәисе бүгенге көндә Уфада эшчәнлек алып баручы, сезнең өчен барыгыз өчен дә таныш булган Аблязов Камиль Әлим улы сайланган иде. Менә аның да тәкъдиме булды инде һәм әлбәттә ул Татарстаннан кала иң күп татар авыллары булган һәм иң күп китаплар чыккан, шулай ук иң күп шушы төбәк тарихын өйрәнүчеләр яшәгән төбәк буларак Башкортстанда үткәрүне без урынлы дип таптык. Һәм менә ноябрь аенда, алай белсә, 18-19 ноябрь көннәрендә Уфада татар төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең икенче форумы узачак. Шул көннәрдә инде безнең конгрессның бюро утырышы, күчмә бюро утырышы узачак Уфада. Һәм шул көннәргә туры килә бөтен дөнья Идел татар башкорт җыр конкурсы. Ансы хакында да ишетеп беләсездер. Әлемдә бу форумга килгәндә, әлбәттә, бөтен районнардан да делегатлар булмаячак. Без инде менә шушы краеведларның советын оештырган идек, Татарстан краеведлары советы. Анда бик күп районнардан керделәр. Төбәкләп инде. Алар, әлбәттә, катнашачаклар. Ә инде менә узган ел турында әйтелде, безнең еллык нәтиҗә ясау җыелышына бөтен җирле оешма җитәкчеләре катнашылмаганнар иде. Быел без еллык нәтиҗә ясау җыелышы безнең декабрь аенда булачак, 9-10-11 декабрь көннәрендә. Без инде ул мәсьәләдә сөйләштек, алай булса быел барлык җирле оешма җитәкчеләре бездә сез катнашырсыз дип көтәбез инде. Һәм шул ук вакытта безнең шул ук көннәрне Казанда президент катнашында бит инде ел саен уза торган Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре дигән форум булачак. Эшмәкәрләр форумы. Киләсе елга килгәндә инде, менә Данис Фанисович та әйтеп китте, безнең бик мөһим елыбыз, 17-нче ел, безнең бөтен дөнья татар конгрессының 6-нче съезды узачак. Төгәл вакытта әлегә билгеле түгел әйтелгәнчә. Ләкин инде без ничек кенә булмасын, әлбәттә съезд инде ул бик мөһим, аңа әзерләнергә кирәк. Ел буе, яңа елдан соң инде ул мәсьәләләрдә әзерлек эшләре алып барылачак. Сезнең белән даими элемтәдә торачакбыз. Шул ук делегатлар сайлау мәсьәләсендә дә. Без инде әле ел ахырына кадәр планны җыячакбыз, сездән хисап җыячакбыз, әйме? Һәм киләсе елга план төзәчәкбез. Әйне киләсе елга безнең зур чараларга килгәндә, әйткәнемчә, ул наши краеведлар, Татарстан краеведлары форумы конференциясы булачак, ул февраль аенда булыр дип көтелә. Шуннан соң инде март аенда без ел саен үткәреп киләбез, бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыеннарын. Анда да сезнең районнардан, менә сезнең катнашта делегатлар сайланып, һәр вакыт килә, катнашалар, бик актив безнең Татарстан районнарында бу мәсьәләдә. Ул узачак март аенда, апрель аенда булыр микән, май аенда булырмы, әгәр дә барып чыкса инде, тагын хатын-кызлар, бөтен дөнья татар хатын-кызлары җыены форумы. Шулай ук инде безнең менә хәзер үзегез беләсез, Рамазан ае күчеп килә, киләсе елда инде ул 26-27 майда башланачак. Шуңа күрә безнең дә шуңа бәйле буларак чараларыбыз да бераз иртәрәк үткәрелә. Ул быел да шулай булды. Киләсе елда да шулай булачак. Менә Диния телләре форумы үткәрү, ул беләсез инде бөтен Россия күләмендә имамнар һәм мөфтиләребез катнашында зур чара, шулай президент катнашында уза торган. Анда инде сезнең районнардан һәр даим үзегезнең мөхтәсифләрегез катнаша, кайбер имамнарыгыз катнаша, һәм мәдрәсә ректорлары катнашып килә бу чараларга. Шулай ук безнең менә
сабантуйларга килгәндә инде зур сабантуйлары беләсез, менә Данистан штейтте элегрәк теге райондагы безнең җирле оешма җитәкчеләре дә бу сабантуйларга баралар иде. Без бу моны яңадан җайга салырга уйлыйбыз. Алла бирсә, Алла бирсә, киләсе елга безнең федераль сабантуй узачак Астахан шәһәрендә. Анда ул май аенда булыр дип көтелә. Әле төгәл көннәр билгеле түгел, ләкин менә 13 май булырга мөмкин. Май аенда булачак инде. Нигә май аенда? Чөнки әйткәнемчә, командашы Уразага бәйле, Ураза башланган шәһәр үткәрү. Һәм инде Астаханда, беләсез, май аенда көтүче җылы. Булачак. Ә инде бөтен Россия татар авыллары сабантуе безнең июль аенда булачак. Хәзергә 15 июль дип торабыз. Уразадан соң ул булачак дөньядагы иң зур татар авылы, беләсез инде, Пенза өлкәсенең Урта Әлезән авылында. Анда да Алла бирсә бергәләп барып, катнашып кайтырбыз дип уйлыйбыз. Шулай ук безнең киләсе елга шушы бөтен Россия краеведлары, татар краеведлары форумы дип әйттек бит инде, киләсе елга без аны съезд дәрәҗәсенә күтәрмәкче булабыз. Менә Алла бирсә әле айлары төгәл билгеле түгел, бәлки ул көзгә дә калмас. Чөнки көздә инде безнең бик тыгыз вакытларыбыз булачак, съездга әзерләнү вакыты. Шуңа күрә бәлки яз айларында булыр татар краеведлары съезд дәрәҗәсенә күтәрмәкче булабыз киләсе елга. Шулай ук инде әйткәнемчә татар эшмәкәрләре җыены һәм иң зур чарабыз ул 6-нчы съездыбыз булачак. Нашу. Кыскача. Сезгә зур рәхмәт. Әлегә түгел көннәр билгеле түгел. Менә сез инде бөтен съездларда да катнашкан кеше буларак беләсез. Беренче съезд безнең июнь аенда булган иде. Икенче һәм өченче съездлар август аенда. Аннан соң 4-нче, 5-нче съездларыбыз декабр аенда булды. Без инде әлбәттә декабр аенда үткәрү яклы, чөнки инде ул вакытта бик күп чаралар узган булачак. Ләкин инде хәзергә төгәл генә вакыт җитә. Хөрмәтле коллегалар, җәмәгать, безнең хәзер план нигезендә котлаулар. Менә һәрдаим шулай җыелышып килербез. Мин инде гафу үтенәм, менә бу бер ел эчендә аңа хәтле дә бик күпләрегезнең бәлкем игътибарсыз юбилейлары калдырганбыздыр. Туган көннәрендә дә котламыйча калган моментларыбыз булгандыр. Гафу үтенәбез. Менә хәзер Азат Алмазович бу эшне алып барачак. Һәрвакыт искә төшереп барыр. Ләкин нәкъ күптән түгел генә безнең Казан оешмасы җитәкчесенең урынбасары һәм төп аның оештыручысы Рәмзә Дәүләтенең 60 яшьлек юбилее булыбызды. Юбилеегыз белән сезне. Казанны сайлаган! Казаныбыз өчен тавышыңны бир!